Яра темабызга күчәбез. Габдулла Тукай туган тел шигырен язган чагында аңа бары 23 яшь булган. Шушы шигырдагы сүзләр җырга, җыр татар халкының гимнына әверлер дип уйладым икән ул чакта шагыйрь. Әлбәттә, уйламагандыр. Менә хәзерге 23 яшьлек... С дороги! Уйди! Слушай, братан, ты тут Салавата не встречал, а? Эй, кая барыш? Колхоз базары буякта. Да нет, барыши у нас нет. Мы звезда излибіз, Салават есімлі, көрмәдің бі дейм? Салават керек мені сеңа? Нәрсеге ендел сеңа? Оказывается, у него сегодня юбилей. Хочу ему подарок предложить. Пусть себе подарок купит. Купит? Ага, а чё? Қаралы, яшіл баш. Эй. Бүләкнаны сатмилар, бүләк итәләр. Икенчеден мында Салаватның юбилейі түгел, туган телнең юбилейі. Слышь, чувак, да мне без разницы. Хоть Түнгурамның юбилейі болсын. Пусть подарок купит ты мен сеңа, понял? Қаралы, зәңгәр баш. Эй. Мындай бүләкне Салават инде 14 яшында кір күтәріп алды. Мындай холодильникны ел сайын берер аңа, гонкада. Ты чё, нинди холодильник? Ник холодильник бейді, нәрсә болсын? Нәрсә болсын, білесің келсе бұл татар эстрадасының киләчәге. Понял? Киләчәге? Менә қора. Хоп! Менә безнең киләчәк нинди икән. Қаралы, нәрсәсің бу? Нәрсәсің бұл? Роботоха бұл. Yok, аңламадым. Ну, компьютер, робот. Робот! Қаралы, оранжевый баш. Че? Салават күптән түгел генә маймыл алды. Янда бакча төзеде, агачлар уртытты. Гомумән ул соңгы вакытта җәнлекләр һәм табигать белән кызыксына. Мондый тимер-томыр белән түгел. Не, братан, ты давай не торопись. Бу бит простой робот түгел. Бу уникальный. Вот син анарга скажи симеңне, да? Ул синең турында все расколет, все расскажет, понял? Менә әйтәм, Яткар Хабибуллин. Не торопись, братан. Сначала включить надо. Менә рубильника масса. Менә пульты. Раз, два, три. Вот сейчас скажи. Коркма, нормально. Яткар Хабибуллин. Мә. Яткар Хабибуллин сәхнәдә 20 Салават җыр театрында 9 ел эшли. Үзе спасатель, үзе Хабибулла Жизнин, үзе фарышта һәм башкалар. Хәзер кешегә әйтергә ярамаган фактларга күчәбез. Яткар Хабибуллин 2 көн элек өенә кайтмыйча Дубай ресторанында кызлар белән гүләт иткән чакта хатыны телефоннан шалтыраткач Яткар Хабибуллин кроваттан җыгылып төшкән. Күрдеңме? Нәрсә кышлыйсың? Синең секретларыңа кадәр белә. Алмый бу агрегатыңны Салават. Это еще почему? Почему? Потому что Салаватның аның кешегә әйтергә ярамаган фактлары минекеннән 100 тапкыр күбрәк. Кеше сөйләве җитмәгән Салават турында бу тимер сөйли башласа, алмый. Нәрсә карап каттың? Че? Алмый дип әйтәм. Ничек алмый инде, ничек алмасын? Мин артистларга бардым да, предлагал артистларга бу роботны. Алар да алмадылар. Шулай мени? Да? Каралы. Син аны Осап Валиевка тәкъдим ит. Ул ялгызы бит, а? Да был я у Асафа. Кызмы дип сорады да. Түгел дигәне, миңа кирәк түгел алай булгач дип, понял? Белдеңме? Син аны Хәмдүнәгә тәкъдим ит. Хәмдүнә Юк, бүтән бармыйбыз Хәмдүнәгә, бармыйбыз. Хәмдүнәгә бер атнага берип торган идем. 3 көннән барып алдым. Арттагы рубильнигын алга күчергән, понял? Хәмдүнә турында кычкырып сөйләмә.
Глюш итә. О, білдім. Білесіңмі, сен аны Барыш медиа жешілерін тәқдим ет. Алар бит продвинутый, а? Ой, ты тоже сказал, продвинутый. Илнар Сайфиевка бардым мен. Бір-бірсіне ұзақ қына қарашып тұрдылар да. Илнар Сайфиев меңа двойник керек түгілді. Olmadı. Olmadı. Демек, салауат та алмай. Не, братан, сен давай ошықма әлі, салават алмай. Салаватқа бұл роботны сатсам мен да, ол сіздің театрдағы любой операторны световикларын алыштыра. Міне қора. Оп! Оп! Ей, сөндірме. Өзі жырлы, өзі бейі, өзі сөйлей, аранжировкалар ясый. Әлі ол керек болса сенің өзіңді да алыштырашақ, понял? И сіз барығызда сокращение ғалаға шәксіз. Тоқта, ненде сокращение тұрмда дейсіңді? Не кипятись! Ике аби екет харакат итә. Ике татар, бір сабантуй. Ике татар, бір сабантуй. Хәзер концертны үзем алып барам. Хәерле кич. О, тагын берәү килә. Паспортына татар дип язылган. Исеме Зөлфәт, фамилиясе Фахрутдинов, үзе төреккә ошаган. Татар моны конкурсы лауреаты, Салаватның шәкерте, гаилә хәле, илә. Гафу итегез, әллә өйләнгән инде чукынчык. Май эчеп керергә кирәк. Кая минем майым кирәк.